Фәридә Хиярова кие, Разил Вәлиев сүзләре, Сөембикә. Җырлый Айгөл Хәйрнасова, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты. Yazmışıma hoca bolup, Aytçı zinhar Sümbike, Sümbike, Sümbike. Яңгыр булып, күзең юламай, син елыйсың, Сөембикә. Ой, моңлана зәңгәр күктә, Казан һаман сине көтә. Язмышыма хуҗа булып, Кайтчы зинһар Сөембикә. Сагышларына сүтә-сүтә, айлар үтә, еллар үтә. Безнең язмыш синең белән мәңге бергә, Сөембикә. Ой, моңлана зәңгәр күктә, Казан һаман сине көтә. Язмышыма хуҗа булып, Кайтчы зинһар Сөембикә. Сөембикә, Сөембикә. Ой, моңлана зәңгәр күктә, Казан һаман сине көтә. Язмышыма хуҗа булып, Кайтчы зинһар Сөембикә. Сөембикә, Сөембикә. Айгөл Хәйрнасова. Конкурстагы төп номинацияләрнең берсе камера концерт җырын башкару, ягъни академик вокал осталыгын күрсәтү. Һәм бу төрдә иң уңышлы чыгыш ясаучылар Казан дәүләт консерваториясе студентлары булу бик тә табигый. Нәҗип Җиһанов. Җәлил операсыннан Җәлил ариясы. Башкара Ярамир Низаметдинов.
Qozon davlat konservatoriyasi studenti. Sima minnan haber getirseler, uyuyan horab diseler, seni şanma bağrım, seni şanma bağrım, monday sözle dostlar aytmaz, yoğun kursalar. Sima minnan haber getirseler, ol açtırgan iler diseler, seni şanma bağrım, seni şanma bağrım, monday sözle dostlar aytmaz, meni suysalar. Sima minnan haber getirseler, Musa indi ulgar diseler, seni şanma bağrım, seni şanma bağrım, monday sözle dostlar aytmaz, seni suysalar. Tufrak kumer tenni, kuma olmaz, yalqanlaşar tuğla көңіліне, өлем deyip айтып olamazsың, жеңіп өлген Monatay Яромир Низаметдинов. Salih Saydashov. Karim Tinchurinning Nayomshik dramasından Gulyüzüm ariyasi. Boshqara Najib Jihanov ismidagi Qozon davlat konservatoriyasi studenti Elvira Afzalova. Sözümden
жилкеде яхшы хат күргәч, барнушасы янда сөйгенергәч, шаян син кызыкай, кемгә насыйп булырсың кызыкай, кемдер сар, кемдер кошар сигезәлне сылкай. Кошлар күңле кыр була, ямлы җиңелгәч, кызлар күңле җилкәдә, зылны ягырды күргәч, шаян син кызыкай, кемгә насыйп булырсың кызыкай, кемдер сар, кемдер кошар сигезәлне сылкай. Ни уйлыйсың егеткәй, уйлап күзең уйлатма, киттем әллә сөйгән яр ташлап сине еракка. Шаян син кызыкай, кемгә насыйп булырсың кызыкай, кемдер сар, кемдер кошар сигезәлне сылкай, кемдер сар, кемдер кошар Эльвира Авзалова. Кадерле тамашачылар, хәзер каршыгызда лауреатлар дуэты чыгыш ясый. Гүзәл Җиһаншина фестивальнең 2015 ел лауреаты булса, Муса Камалов бу җиңүгә әле быел иреште. Син кайда идең? Рөстәм Яхин музыкасы, Нәби Дәүли сүзләре. Син кайда идең, кайларда йөрдең, ничек мин сине күрмәдем икән, син арган йортта, синең арамда, ничек кенә мин белмәдем икән, син арган йортта, синең арамда, ничек кенә мин белмәдем Dünyalar gizledim, zor yollar geçtim. Şakırdım yine senin güzlerin, senin ismini min bilmiydim. Koylarda yürüdüm, sen koydaydın. Diksin ağına jırlarımın diye, min yüreğimde bir jır yarattım. bir günde aşırarsın deyip, irtedek işim min sine gitti. Bugün sen benim karşıma
Musa Kamalov һәм Гүзәл Җиһаншина. Новая музыка оркестры җитәкчесе Татарстанның атказанган артисты Анна Гулишанбарова. Фестивалебезнең якын дуслары, партнерлары белән дә танышып үтик. Яңа гасыр телекомпаниясе, Болгар радиосы, Мәйдан телеканалы, Туган тел телеканалы, Татарстан халыклар дуслыгы йорты, Ватаным Татарстан газетасы, Шәһри Казан газетасы, Татар информ агентлыгы, Аксу фирмасы, Гонг ТВ спорт һәм музыка каналы, Акчарлак нәшрият йорты, Мәдәни җомга газетасы, Ирек Мәйданы газетасы, Матбугат.ру сайты, Татар Тудей сайты. Ранчо флористика студиясы. Бик зур рәхмәт аларга, көчле алкышлар. Без исә концертыбызны дәвам итәбез. Кайтыгыз, тырналар, Сара Садыкова музыкасы, Илсөяр Ганиева сүзләре. Башкара Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты студенты Рәнис Габбазов. Каршы алыгыз. Күл қарабыз атты тырналар кетуін сағынып күтәуін қабадия жетуін шалбырдай тізіліп қайтаға сырналар бүкілдей қамашылы güzel kül fayda var şalbırday tezelep kaydağa sırnalar bu güldey kamaşlı güzel kül fayda var. Yerime gezbeyip Kangırıp şitilde Ayalar kararsız Yanadan şul külde şalbırday tezelep kaytağa sırnalar bu güldey kamaşlı güzel kül fayda var.
Tuğan yaküleki Küneller küldeyki Tuğan jirtarmaşa Şul güzel külgetin Şalbırday tezelek Aydağı sırnalar Bu güldey pammaşlı Güzel küle fayda var Bu küldey pammaşlı Güzel kül Fayda var Raniz Gabbazov, bayanlarda Татарстанны атказанган артисттер Ринат Валиев һәм Әлфис Галиуллин. Рәниз Габбазов. Кадерле дуслар, без әле Рәнисне җибәрмибез. Рәнис башкаруында татар халык җыры Сарман. Жыр Татарстан Республикасы дәүләт камера хорына кушылып башкарыла. Sarman boylarında küp yeredim Sarman ağıp yata kavısı şol Sarman ağıp yata Vardır aleyhinin kükragında Yaşavşılar koydu sarısız Vardır aleyhinin kükragında Yaşavşılar koydu Safralarga şulsam adaşamın Ormanlarga güra yollarım şol Ormanlarga güra yollarım
Рәнис Габбазов һәм Татарстан Республикасы Дәүләт камера хоры.